Кеше үҙ ғүмерендә күп илдәрҙе гиҙергә, бихисап ирҙәрҙе күрергә мөмкин. Уға боронғо һәм бөгөнгө замандың матур төҙөлөш өлгөләрен күреп һоҡланырға тура килгәне лә барҙыр. Әммә нисек кенә булмаһын, һәр кемгә беренсе тапҡыр аяҡ баҫҡан, оло тормош юлына һуҡма күрһәткән тыуған ауылы иң яҡыны һәм ҡәҙерлеһе. Бөгөн тормош программаһы Көньяҡ Уралдың матур төбәгендә урынлашҡан Благовар районы Өйҙөрәкбаш ауылында. Безнең ауылның кырында көнсығыштан Өфө шәһәрен саҡлап, Колчак армиясы торса, көньяҡтан Шапай дивизиясы килеп, Күллекул тау башында урынлашҡан. Оҙаҡ ҡына ваҡыт эсендә олар үҙ ара оло сугыш булмаған, ҡапма-ҡаршы торғандар. Ауылдан китәс килмәдем, хотя промышленностьта эшләсәм дә, инемендә солдым. Бик сирәк йорт 100 квадратный метрдан әзерәктер димен. Өйҙөрәкбаш ауылының исеме барлыҡҡа килеү тарихы ла ҡыҙыҡлы. Яңы урынға күсеп килеүсе халыҡ, уйһыу ер, инеш урынына ҡарап, әллә ниндәй атама эҙләмәгән. Мындай исемле ауылларны очратыу бик сирәк өй белән бәйләнгән. Терәк булғас, мында хәрби терминдар белән дә бәйләнгән, алтын орда шырнауык барып төшәргә мөмкин. Чөнки безнең көнбатышта Үтәмеш тауы, Үтәмеш яғы бар. Үтәмеш Батый ханның ярдәмчесе Үтәмеш Хажи хан булган. Бик күп китапларда тасвирлана. Шулай булгач, безнең авыл шул заманнарда ук башланып киткән өй терәк баш дип әйтергә мөмкин. Илебездә үткән бөтен вакыйгаларны башынан үткәргән, кайбер очракларда хәтта үзәгендә дә булган. Бигрәк тә гражданнар сугышы вакытында минем бәләкәй чакта ук әтием тракторист булды, бер картатайым председатель, икенче картатайым яшь революция заманынан колхозны төзүк башлап җибәрүче сельсоветләр создавайчы Сафиулла картатайыбыз бик оста куллы кеше булган, бик укымышлы кеше булган, бик һөнәрле кеше. Шуларның һөнәрен дәвам итәрче мин бала чактан ук инженер хезмәтен сайлаган идем үземә, авылыбызда өлкән инженер булып гомер буена эшләдем. Безнең Өйдөрәкбаш авылы советына керә 9 авыл, чуашлар да бар, марилар да бар, татарлар, башкортлар, урыслар, бөтен националист та почти бар дип була инде. Без бер-беребез белән бик тату яшибез. Тормош булғас, төрлө хәлдәр була. Гаиләлә һәр саҡ бөтә мәсьәләне уртаға һалып, кәңәшләшеп эшләгәндә, донъя йөген бергә тартҡанда, бер-береңде ихтирам һәм хөрмәт иткәндә генә һәр кем бәхетле була. Шундай Таһир һәм Зөһрәләре менән йәмле Өйдөрәкбаш ауылы. Халык эшчән, эш ярата, эш сөючән. Һәр кем үзенчә тырыша, кора, бик матур йортлар төзиләр. Бу авылның характеры бик тыныч характерлы кешеләр. Олар туктап, икенләп, тәмләп сөйләшергә яраталар. Эш турында, дөнья турында, киләчәк турында. Кычкырыш, тавыш, талаш дигән нәрсәгә безнең авылга хас түгел. Авылның данлыклы гаиләләре Ишбатова Бәкер абый белән Сәбилә апа менә дигән дөнья көтеп яшиләр, 80 яшькә җиттеләр. Минде Мирхат абыйлар 60 ел совместной жизни үткәрделәр, гомер буе бригадир булып эшләгән колхозда хатыны белән. Шундый Гамил абый Ишбатов гомер буе сельсоветта секретарь булып эшләгән. Шарипкулов Илмир дигән яшь гаилә кайтты, ике ние белән баласы бар. Ул үзенең картатасының йортында төпләнде. Чөнки хәзер авылда яшәр өчен бөтен шартлар да бар. Бер-береһен ярты һүҙҙән, бер ҡараштан аңлап торған ғаиләлә бәхет һәм мөхәббәт тантана итә. Өйдөрәкбаш ауылында Фирүзә менән Рәсил Мөсәлимовтар өс улына ғүмер биреп, оло тормош юлына оҙатҡан. Бу оло тәмле оласының нигезе шунда битәрмәскә иптәшебез белән йорт салдык, 3 малай үстердек. Бу авылда туып үскән, ничектер ауылдан китәс килмәде. Хотя промышленностьта эшләсәм дә, инемендә солдым. Әтәй мәрхүм постоянно балкортлар тадырый. Бәлкәйдән оның беләйтеп үстем, шуның өчен
өзебез еткеш, өзебізге де құрт умырталары алып, үйлештіріп, ішітіп жібердіген үйлештіріп деген. Шоның біле занимация етеміз енді. Ортық көбейте болмайын, шол 20 ортық вақыт керек бұтан өрге. Бастан шоның білем. Шоның үшін 20 бошқа тіклім көра бұла, дальше пока юк. Пенсияға шыққа жолда кірсек олғаны. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә атлыйлар. Һөнәре буенча инженер төзүче булган Рәсил Рәис улы бар яклап отта. Ихатаһында үз кулдары белән эшләнгән төрле әйберләр, хатта кескәйләр өчен тимердән яһалган балалар каласыгы урын алган. Ике ногыбыз бір орыншығыбыз бар. Шулар көйтуға площадка жасап көйдік, көйткешаларға ойнарға керек бітінде. Әзір мұналар бірсе каникулда жта, каникулға көйталар. Мұнсы бәріңгі бокшасы әлік бәріңгені тұтырып шешадыр ектін. Қазір ол тікін бәріңгі керек. Михаил Ортқа оғышлар ұтырта башадық. Мұшта времени парк келер. Бәлі барсында қайар, помидор, перес, борсында. Нәрсе өсе барсында өстірәбіз енді. Йорт хужабикәһе Фириза Сабит кызы гомере буе авыл мәктәбендә химия фәнен укыта. Ей, уларның баксаһында төрле емеш-еләк яшелсә, мул уңыш бирә. Сагу сәскәләр күҙҙең явын ала. Тәшім біләбіз, бокчаға артаз, барсында біз өстірәге тырышабыздың шончен. Теплиция осадық, бізде бетінде соңын құраулар. Июнь ұртасында ғана, шончен барсында ертәрек болсан үшін енді. Теплицияға еттік. Барсында өзіміздің қолдан келгенше теплицияда өстірәбіз. Қайар, помидор, перес, шешкелері. Бәләкелерге, редиска уже үлгерді пашты. Ауылда да кіші ішлей ола, яшей ола. Самый главное, ішні сүйірге керек. Балалар біле астану мен болдым енді. Олар білен бүтін нәрсені дәшләдік. Біз ер іші, қатын іші деп бір вақытта да ойырмадық. Тарыштық бірге ішлерге. Біздің ұлларыбыз да шулай ук. Біздің кебігік тобық сауыт да юдылар, еден де юдылар. Кешенің қолынан іш келсе, ішлей білсе, ол бір вақытта да юғалмай, бір вақытта да кішілік сифатын торқатмай, her вақытта да кіші болып қала біле. Ол ондай кіші өз семьясында құра біле. Ол мене бар біздің ауылда да бик яқшы оқымадылар. Но әлігі күнде олар мене деген дүния көттелер, мене деген семьялары бар. Эшлейләр, бір-бірсіне ярдәм итәләр. Мөсәлимовтар гаиләһендә уку менән хезмәт тәрбияһе иң мөһим урында тора. Шугала төпле белем алган үз улдары тормышта ышаныслы атлай. Тормыш яме гаиләдә, балаларда, гаиләдә. Шулай эшләр вакытында гаилә кырсыннары. Фирүзә менән Рәсил Мөсәлимовтарның тырыш һәм бәхетле тормышына тәү карамакка бик ябай әйтелгән матур гаилә һүҙендә ысынлап та тотыш бер гаиләгә карата тулы баһа бирелгән. Тәүфиклы балалар, өлгеле йорт, матур тәрбия, ихтирамлы аралашу. Был төшенсәләр бер-беренә карата ихтирам, түҙемлек, тырышлык менән яуланган. Халыкка еще бик әйбәт лидерлар да кирәк, җитәкчеләр. Иң беренчесе Гафаров Рафил Миннәхметович исемле председатель эшләп киткән. Ул заманда колхоз, безнең авылга, колхозга иң күп эшләгән кеше ул. Бөтен юлларны салдырган, тегермәннәр, күперләр. Фарис Дәүләтгәрәевич дәвам итә. Шуннан Фирзинат Зиннатуллович Галиев председатель булгач 90-нчы елларда районда иң беренчеләрдән булып авылларны, безнең авылны һәм тирә-яктагы үзебезнең 7 авылны 2 ел эчендә 60 километр газопровод салып төгәлләдек. Районда иң беренче газификациялы авыл Идрәкбаш авылы булды. Элек авылда яшьләр калмый иде, чөнки тормыш яшәү өчен авыр иде. Канализация юк, су юк, юллар юк, бер нәрсә кайда юк. Менә бүгенге көндә хәзер карасак әгәрдә менә безнең һәрбер, например, йортта где-то 70-80% йорт канализация үткәрелгән, эссе су, салкын су, юллар ялт итеп тора, бөтен нәрсә кайда бар, шаплап электроника тутырылган. Бер безнең зур проблема бар, эш урыннары җитешми. Эш урыннары җитешми һәм хаклы заработная плата юк.
Şonuň üçin halyk, men süýleşem bit endi, niye koýtmysyz, niye koýtmysyz awulga, awulda aýbat bitdimin. Bütün problemany kitirip goýarlar iş ýoklukdan. Ot egerde iş bolsa, aýbat zarplatyly ne bolsa, koýtaryk bugünden diler. Bizning halykny iş bilen temin ite bugünkü günde Şişmenski rayonda zor svina kompleks tüzüldü. Bizning где-то 20 kişi svina kompleksda işli. Blagar Utiny fabrikasından 8-9 kişi işli. Wagtywy metod bilen işler. Bizning значит awulda iki zor agro ne bar? O kvadra A degan Komuşlu awulunda fermer bar hem O Geroy Hamida Aglülin degan zor bek zor ne bar? Предпринимателинде. Biz o yerinde yaşayız. Bizning ota babalarımızın kesiplerin devam edip, şuşlay o yerinde mol tutup, şul tertipte yaşayız. Sıyır tutabız, boşmaklar, buzovlar, iri baştan ebile kereklerden kozlar, tavuklar, buradaklar olsayız. Süt bitinde oyatarız, koymak yosayız, korut yosayız, elikten kolgan bitinde o. Doğru yosayız, üzübüzşe koklap koyabız indi kozlarını. Şundan soň ot köýe-köýde tutup olabız bitinde olardan endi mena şunday tutarmalar yosap bikten ettirip boşarga atabız şulay. Bik ortap gitse indi jumga günü bizning rynokda yazıp rynokda sotarga mümkin şunda barabız biz. Рида Насырова шәхси хуҗалыкта күпләп мал үстереп эшкәрткән ризыгын һатуга хаклый алгасы каскына тотынһа, авылда төпләнгән яшьләрдән күбеһе язмышын эшкуарлык белән бәйләгән. Бүген өйдәрәк башта бернисә фермер хуҗалыгы теркәлеп, уларның барыһы ла уңышлы эшләй. Илдус Ишбулатов 110 гектар ердә буйдай, арпа, арыш культураларын сәсә. Дүрт техника бар мына Беларус, Т-150, ДТ, комбайн, грузовой машина бар ана, ансы складта ята. Ана караулар күп. Жер эшенә күп кирәк бит әйберләр. Балалар ярдәм итә, зур кызым Чишмәдә теш врачы булышы. Икенче кызым Уфада Гульнарасы судта эшли, помощник судья почти. Бәләкәй улым аграрный бит бара инде. Ул да китте мына эшкә, помогать итеп китләр, эшне бетереп. Бәләкәй улым эшне дәвам итер дип уйлыйм инде. Тормышын туган yerинән күз алдына килтерә алмаган Удаман үз хуҗалыгын булдырып, малсылык белән үтемселек тармагын ныклап үзләштергән. Төп терәге тормыш иптәше булһа ла, сәсү, уңыш юу мизгелендә авылдаштары ярдәменә таяна, эш урындары булдыра. Убыр вакытында эш күп була бит инде, иген койта, комбайн да кирәк, машина йөртергә кирәк, айткач айыртырга да кирәк аны. Төрле юллар була бит инде. Әйтеп торабыз кешеләргә, эш биргәләп торабыз. Аларга эшләгән өчен күбесе акча алмый инде, иген, солам, ни кирәк аларга, авыл кешеләр шулай бит инде. Фермер кураһында бүген 20гә якын эре мал асрай. Көндә һавып алган һөтте эшкәртүсе предприятие машинаһы килеп ала. Авылда возможность вообще күп бит хәзер. Сөт, ит, барсы да кыйбат бит хәзер. Үстердә эшләбен. Урыкырга түгел инде, тотынырга да башлап китәргә, әкрен генә җойга кирип китәсең, шуны эшләп китәсең инде. Шуннан теге ни башлана бит эшләгәч, азарт дигән стеккә кирип китәсең. И шунда башланып китә инде әкрен генә. Шунда туып кеш, шунда уйнап кеш. Авыл инде менә безнең туган йорт бит инде. Ничек әтәйләр шунда туган, картайлар шунда туган. Туган нигез бит инде. Ташлап китеп булмый, ничек ташлап китәсең. Күбесен техника заманы бит, техника эшли. Авыр дип уйлыйм мин. Әлег пешәнне 15 кеше җыялар, хәзер пешәнне бер кеше эшли. Тракторга утыра да шоба, прессовать алып кайтты, тиеде бетте, эше бетте. Нәрсә авыр дип уйлыйм мин. Илдус Хәмит улын туган авылның язмышы уйландыра. Күпләп эш урындары булдырып, яшьтәрне янтиягендә калдырга ине. Улларга алмаш та кирәк бит. Яшьтәр төпләнгәндә генә авылның киләсәге бар ди ул. Bir gene şeşilin bir oturgan, bir gene uçastıkta yok. Bütün uçastıklar alıngan, barısının hocası var. Vakitinde şeşile, vakitinde uğrala. Olar kullarına giden şaşulu kolka da erdem ite. İş urunları bulma sebeple yaşlarga ağırrak, iş tavuğu şunun için şehirge gittiler. Yürübüş ölçüleri de var. Avulda yaşaylar, çit yürübüş ölçüleri de var. Kileşekte beraber iş urunları bulur. Hazırki zaman transport güçlü, yürüp bu sadar şeşekler avul sünmeyecek. Мен bu avulda туып өстім. Bu benim
Корт отайларының негізлері, шуның үшін якын миңа, шуны тарта мені ауылға. Мына қазір қайттық, уже 1 ел ауылда тұрабыз, мұнда рахат, саф хава, природа мұнда, балық тұтабыз, ял итәбіз, тыныш, кішілер яқшы, мұнда әйбәт, барысы да. Юлларны түзірге тырышабыз, утларны үткеріге тырышабыз, түзіклендірге, моторларға. Ауыл халқы ерте тұрабыз. Ертен тұрып, үй қожалықта ішлей башласақ, или жұма күнні озан іштәбіз, или клубтан жырмың ағыла башлай. Білгілі бейрем башланған. Bir güne бейрем де конституция қалғаны yok. Өйдерек башта мәдәният йорты һәм китапхананың бер кыйык астында урынлашуы авыл халкы һәм билгестәресен кулай. Кешегә кинәнеп яшәү өчен илаһи көс һәм дәрт кәрәк. Был җәһәттән мәдәният усагының авыл тормышында әһәмияте зур. Авылда талантлы кешеләр күп, дәртле, дөньяны, тормышны яраткан кешеләр күп. Алар күренә безнең сабан туйларда, җырлап, биеп, һәрбер теге күп кенә кешеләр үзләре гармунда уйныйлар. Менә элеккедән калган теге табыннар кебек матур итеп йырлый торган кешеләр бар бездә. И язып куйдык та белдерү талантлар эзлибез дип. Кинәт кенә менә безнең шулай Сөмбелә не килеп чыкты ансамбле, ничек дөрес әйтергә инде. И аның исеме нигә туры килде шулайга көз көне иде. Көз көне концерт куярга әзерләндек. Сөмбелә ул аңната көзгә уңыр җыю дигән аңната. Безнең авылда шундый уңган, шундый тырыш, шундый матур кешеләр яшиләр, һөнәрле кешеләр күп бездә. И менә шулай ук нигә җырга гашыйк кешеләр күп яшиләр. Күп талантлар безнең авылда. Алар менә чыгып кына бетмиләр. Күбесе идә кала бирәләр шул. Мин инде менә Сөмбелә ансамбленә йөри башладым. 4 еллап кына була әле. Барыбер тарта үзенә, шушы авыл сәхнәсе тартты. Шул ансамбльгә килеп эләктем инде менә шунда бергәләп бик күңелле без яшибез. Репетицияларга йөрибез, бәйрәмнәргә әзерләнәбез, төрле сценалар куябыз, җырлап кына калмыйбыз. Без төрле сценаларда, сәхнәләрдә куябыз. Кушнарин авыл хуҗалыгы техникумын тәмамлагач, Уфага сәнгать училищесы җыр буенча укырга кирдем. Башта анага Кушнарин мәдәни йортында эшләгән идем. Училищеда укыдым. Бөек җырчылар дисәм дә, Азамат Тимиров белән укырга тургы Лилия Ишмиярова, Айдар Фатгатдинов. Гурланып әйтәләм. Рәхмәт, мин укып бетелмәдем. Үзаллы тормышымны башлагач, өйләндем. Авыл хуҗалыгын сайладым. Авыл хуҗалыгы маллар белән итәбез. Süt salabız, it nitəbiz, rəzavət etəbiz indi. Əliyə qədər nitəbiz, jırlıyız. Ansamblərdə qatnaşabız. Rayon mədəni yurtuna çağırıb turalar. Beyramlarda qatnaşam. Küngüldə мың bulğaç. Unutub bulmaq. Өйдерекбаш авылында бурындан укымышлы халык яшәгән. Октябрь революциясына тиклем үк төяктә 2 мәсет, 5 мәдрәсә һәм 1 китапхана эшләп килгән. Советтар Союзы герое Хәмит Әһлиуллин, генерал Хажи Ишбулатов, полковниктар Габделхай Шәфиев, Гобайдулла Вахитов, Мансур Зайнетдинов, атаклы әдәбият белгечләре, данлыклы спортчылары менән авыл халкы хаклы горурлана. Өйдерекбаш урта мәктәбе данлы традицияларына бүген дә тугры кала һәм кызларны һәм егетләрне
илһиярлек рухында тәрбияләй. Тарих музейында безнең мәктәпнең тарихы, гомумән бөтен Идрәкбаш авыл биләмәсенең тарихы саклана. Шул тарихны баету, укучыларны шушы тарих өлгесендә күренекле шәхесләребез, күренекле укучыларыбыз өлгесендә тәрбияләү иң зур төп бурыч мәктәпнең бурычы. Һәм башка матур традициялар да бар, спорт традициялары. Мәсәлән, күп еллар, берничә ел, 15 елдан артык инде мәктәптә традиция булып килә. Клара Бабичева, ул инде СССР спорт мастеры, на истәлегенә багышланган ярышлар, спорт ярышлары үткәрү. Тагын матур традиция шәҗәрә байрамнары. Шәҗәрә байрамнары инде иң күренекле безнең нәселләргә, Ишбулатовлар, генерал Ишбулатов нәселенә багышланган шәҗәрә байрамнары елда уздырыла. Мәсет авылдың рухи үҙәге булып тора. Бүген иман йорттары Благовар районының бөтә зур авылдарында ла бар тиерлек. Әммә өйдәрәк башта Мәсет районда тәүгеләрдән булып төзелә һәм авыл халкына 30 елдан ашу хезмәт итә. İlk günlerimiz tanış, meşitlerimiz var. Birinci mertebe Minye'inde müracaat ettiler. Kinsiye zikası meşit düzük Hamit abi deyip şokurup eyttiler. Min korsa kilmedim, şundan birle. Min kemiye varıp nasıl eytem, meşitlerimizni tüzüklendiriu üstünde bugünkü güngecikle üttü. 1992 yılda mına şuşa bir meşitibizning urununa indi. İnşallah mına şuşa meşitibizini xalq akşasına, kolxoz akşasına indi tüzüdüler. Onun indi iň başında turny bizning birinci imamımız Hamid Hazret Sayyidul İslam ulu mana 92 yıldan başlap indi. Şunda nigiz salıngaç, şuşa nigizlerine kelip iň birinci namazlarыбыз okılgan indi. Bugünkü günde indi şuşa meşitdeki tüzüklüğümüz devam ete. Сирләрҙе иҫкәртеү һәм медицина ярдәменә мохтаждарға ваҡытында тейешле дауа биреүҙе фельдшер-акушерлык пункттары эшенән башҡа күҙ алдына килтереп булмай. Ауыл фельдшеры кәрәк сағында кесеһенә лә, олоһона ла ярҙамға килергәҙер. Бу ФАПка 3 ауыл керә. 3 ауыл içinde инде 537 кешенең 60-ы бала, bir беременный хатыныбыз бар, bir Давыды балабыз бар. Безнең эшендә основном ширләрне искәртү буенча барыла инде. Шуның өчен патронажлар ясыйбыз, подводный обходлар ясыйбыз, кеше арасында аңлату эше алып барабыз, прием больных алып барабыз, по назначению врачей уколлар ясыйбыз, перевязкалар ясыйбыз. 300 йылдан ашу бай тарихы булган данлыклы Идрәкбаш авылы халкы нинди генә һынауҙар үтһә лә, кешелеклек, мәрхәмәтлек сифаттарын тормошта һәр саҡ өҫтөн ҡуя. Һүҙҙәрендә тамсы ла зарланыу юҡ. Шатлана, булғанына шөкөр итә белергә өйрәнгән улар. Һуғыш буғыны вәкилдәре балаларына, йәндәренә ғорурланырға, туған ерендә тырышып, кинәнеп йәшәргә ныҡлы нигеҙ һалып ҡалдырған. Тыныш, тәртипле, акыллы ғаиләләр яши. Олай дип әйтмәсәк, yol сайын авылыбызга төялешеп балалар кайта. Балалар әти инәсен яратмый икән, әти инәсен нигезен сөймәй икән, кайтышып булмас иде. Yol сайын bütün яшьләр, балалар авылга агыла. Күпләре даже әтәй нигезенә кайтып, пенсияга чыккач кайтып, әтәй нигезен дәвам итүчеләр бик күп бездә. Эштә, хезмәттә, тырышлыкта, матурлыкны сөя белүдә. Үзеңнең туган илеңә бирелеп, хөрмәт итеп яшәүдә, семья. Шул вакытта авылыбыздан кеше өзелмәс, яшьләр күбрәк кайтыр, картлар күңеллерәк, тыныч күңел белән дөнья кичерерләр.